Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Түбәнкама районы Кызыл Шапшак авылы фермеры Рауил Бәдретдинов тонналап кавыннар үстерә. Тырыш фермер белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Милон деген сорт консы булары. Менә мындайрак булайындалар, как бездә торпеда диләр белән. Җылы якларда гына шаулап үскән кавын Кызыл Шапшак авылында да уңыш бирер дип фермерның төшенә дә керми. Татлы җимешне аңа Үзбәкстаннан килгән эшчеләр үстереп карарга тәкъдим итә. Орлыкларын да шуннан кайтарталар һәм 1 гектар мәйданда чәчәләр. Кавынга җире дә килешкәндер инде, бу җир бит инде күптәннән утыртылмаган иде төштә. Зак никкән инде бу. Ял иткән җир. Аннан соң Зәйсуы килешкәндер дип уйладым инде. Яңгыр булмады бит быел. Зәйсуы сиптердек инде зәйсуын. Витаминнардан шул гумат дигән әзрәк куштык инде шул суга. Гумат, кальций, гумат натрийны. Кавыннар кило ярымнан алып 4 килограммга кадәр авырлыкта булып үсәләр. Ныклап өлгерсеннәр өчен Рауил абыяларны җыеп үлән белән каплап тора. Бүгенгә фермер 3 тоннага якын кавын үстергән. Сатып алучылар Яршаллы Зәйдән килгән. Раушиния Сибатова, Максим Лепин, яңалыклары.